Сөй ғұмырны. Бұл спектакльда ұқласы әсәрләр Ғабдулла Тукай ижатының 1907 елдан алып, 1913 елларда ижат еткән шигырьләрен һәм исемдә калганнар истәлеген үз иченә ала. Каләм белән кайчак чәчен актаргалый, чыгаргандай төрле уйлар баштан казып. Яза шагыйрь каләмене кулдан куймый, бер юл язып ташлый тагын берне уйлый. Шулай тыныч утырганда безнең шагыйрь өй түрендә кемдер исә. Син күрерсең бу кешене, һәр вакыт уйный, көлә. Ул шулай итеп халәте рухын яшермәкче була. Белмичә уйный диләр, эчендә ниләр янганын белмиләр, чыкмый тышка төтен, мәхәббәт янганын. Каршымда әни басып тора иде. Бу билгеле миңа да гади хәбәр булмады. Йокы тәмле булса да сикереп тордым. Шушы көнне Сабир апаны җирләделәр. Аны җирләп берничә көн үтүгә әнинең әтигә: "Менә үксез бала асрасаң, авызың борының кан итәр. Үксез бызау асрасаң, авызың борының май итәр." Шул инде ул. Мөгаен шуның шомлыгыннан булды инде бу дигәннәрен ишеткәли башладым. Сөй гомерне, сөй халыкның дөньясы, безләр билгеле тигү көнешкә калмасын. Киң күңелле булышыңнан мыскыл ишетсәң вак дигән. Таптасыннар, урласыннар, тик җаны